570-50-95 12+. Күңел көзгесе. Xayrli kun do'stlar, ko'ngil kuzgisi topshiruğun boshlab yuboramiz. Izgi tilaklar sizga. Bugungi qonog'imizni sotsial shelterlarda yozuvchilar Boqshashi Remziya deb biladi. Garchi uning shug'ullari bek ko'p bo'lsa-da, umuman men uni qarayim-da, u men uni hatto psixologda deyar, motivatorda deyar edim. Ham turmushga uning o'z qarashi bor. Ham bugungi topshiruqqa, aniq uni chaqiribmiz o'shroqlida tugil, mana сөйләшкәндә albatta endi so'rovlarga javob beribmiz. Ham endi ko'pgina radio tinglovchilarimizning da naq Remziyani chaqirig'iz deganlarida hisobda tutdik. Esanmisiz Remziya? Xayrli kunlar. Esanmisiz? Izgidlaklar keldingiz, ham esan sog' kirdingizmi bunda? Nechta kerak? Esan sog' kirdim. Allohga shukr, oshiqqan edim, ulgurmam deb ulgurdim. Mana bit. Endi mana bu сөйләшүбез bilasiz, bizning жылы сөйләшү булыр дип уйлыйм мен. Махсус сораулар да алайтыгы, бу сорауга җавап бирегез, бу сорауга дип җибәрмәдем әйме. Менә сезне мин әйттем әйме, Бакчашы дип әйттек бит инде, Рәмзия дип беләләр. Сезнең бик күп кенә эшләрегез бар әйме. Мотиватор, әни һәм башкаларны, ләкин кайсын беренче урынга куяр идегез сез? Менә мин санаганнардан. Мин бит инде хәзер гаилә башлыгы. Мин балаларыма әтидә, әнидә, шуңа күрә минем иң беренче минем бурычым ул әни булу, кайнана булу, дәвани булу. Сез хәзер дәвани дә инде? Мин дәвани дә. Субханалла, япь-яшь һәм дәвани шулай бит. Рәмзия, менә сез үзегезне блогер буларак әйбәт танылган Бакчашы Рәмзия дип куйгансыз. Ни өчен Бакчашы? Ни өчен Бакчашы? Бу инде блогны башлаган вакытта, гомумән мин бакча эшен яратам. Без үз йортыбыз белән яшибез Казанда. Белмәүчеләр өчен әйтәм инде. Сез бит әле шәһәрдә авыл тормышын күрсәтүче дип тә куясыз, димме? Шәһәр җирендә бакча үстереп, тавык чебешләр асрап, этләр, псиләр, бакча утыртып шулай итеп яшәп ятабыз. Аллага шөкер. Менә ул блогер булам дип башланган эш түгел бит инде ул. Мин бу турыда инде сөйләгәнем дә бар, тагын кабатлап китим. Шул үземнең үстергән рассадларны күрсәтеп, тәрәзә төбендәге гөлләремне төшереп, аларга нәрсә сипкәннәремне куеп, шулай Инстаграмда башланып киткән эш иде бу. Шуннан миңа сораулар килә башлады. Бусын ничек иттең? Сине әйбәт икән, нәрсә кулландың, нәрсә сиптең дип. Менә шуннан башланып киткән эш булды бу. Халыкта кызыксыну уяттыгыз бу чыга инде, әйбәт. Менә шул гади тормыш белән үзебез яшәгәч, кызыксынасың бит инде. Менә әйтәсең бит, блогерларны карыйсың да, кара буларның идеаль тормышы дисең. Ләкин бер танышым әйтмешли, блогерларның тормышы идеаль түгел. Аларга карап мин дә шуңа охшарга тырышам дип уйламагыз ди. Сез ничек уйлыйсыз? Идеаль тормыш беркемдә дә юктыр инде ул теге спектакльләрдә генә була торгандыр, андый әйбер китапларда язылганда гына. Безнеке дә шул бөтен кешенеке кебек тормыш, әле безнеке тагын да катлаулырак. Чөнки кеше күз алдында кешегә күренәсең, матур вакытыңда була, ямсыз вакытыңда була, елаган вакытыңда була, көлгән вакытыңда була. Гади тормыш барыбызныкы бер төсле. Менә сез авырлыкларны мин елмаеп уздырам дисез, әйме? Чынлап та бүгенге көндә сез ир-атларда күтәрә алмаслык эшләрне җир җимертеп эшлисез. Мин сокланам сезгә, әйме, менә әлбәттә ул тормыш иптәшеңне югалту. Мин нишләрмен инде? Нәрсә булды? Ике кулсыз калган шикелле була бит инде ул, әйме? Ләкин сез моны күрсәтмисез. Аны күрсәтүдән кемгә файда? Мин бу турыда сторисларда да сөйләдем кичә, шулай бер язучымнан катрак бер сообщение дип әйтим инде, хат алдым да, шуны сөйләп алдым кичә. Мин елаганнан, мин кайгырганнан, мин борчылганнан кемгә файда? Миңамы, минем балаларымамы, минем гаиләмәме, минем эшемәме, яки мине караучыларгамы, беркемгә дә файда түгел. Үзеңне битерәсең генә, тагын да ишкәрәк кирип. Шуңа күрә хәзер авырлыклар күргәч, зур югалту күргәч, иремне озаттым, әниемне озаттым быел. Әтием ялгыз калды. Яңа эшкә керештем. Менә шул авырлыкларны узганнан соң мин ничектер ныгыдым кебек, тормышка чытырдап ябыштым кебек. Һәм менә шундый авырлыкларны күргәч, узганнан соң инде синең янәшәңдә очраган авыр хәлдә калган кешеләргә киңәш тә бирәсе килә. Мин бу турыда сөйлим, шуңа күрә кемдер синең көн сайын синең сөйләгәнеңне көтеп торабыз диләр. Тынычланабыз синең сөйләгәнеңнән диләр. Кемдер үземә үрнәк итеп куям ди, маяк итеп тотам сине дип әйтәләр. Бу гыйбрәтле язмышлар менә нишлим микән дигән шундый сораулар да киләдер, әйме? Килә, бик күп килә, төннә дә килә.
Кич килә хатлар, менә төнне дә җавап язам шуларга тынычландыру буенча теге ниндидер киңәш бирәм инде үз тормышымнан алып, мин бит инде укыган психолог түгел, ниндидер анда Тормыштан алып. дөрес сүзләр сөйли алмыйм. Мин үземнең гыйбрәтле тормышымнан алып киңәшләр бирәм менә шул. Башта авыр булдымы менә тормыш иптәшегезне югалтып, әйтәм бит, теге җир җимертеп эшләгән вакыт бит инде бергә булганда һәрвакыт терәк булганда Балалар үсте, инде балаларның өйләнгәннәрен, оныкларына күрә без дип бергә яшәп, бергә улгаябыз дип, үзебез өчен яши башлыйбыз дип инде йортлар төзегән, балалар үстергән, балаларга 2 малайга югары белем биргән бит инде. Шул вакытта китте дә барды. Авыр дигән сүз, мин ул вакытта әйтәдерим, авыр дигән сүз ул 4 хәрефтән торган сүз генә икән. Аны аңлатып булмый, ул сүзнең нәрсәне аңлатканын. Аны үзе кичергән кешеләр генә белә бу әйберне. Мин аны аңлата алмыйм, авыр дигән сүзнең нинди сүз икәнен. Бер көнне миңа бер язылучым язды. Көлдән ялкын булган хатын син Рәмзия дип. Чын сүз менә шушы. Янып, көл булып, инде суынып, җиргә таралып беткән җирдән үрмәләп торып басып күтәрелү булды. Күпме вакыт кирәк булды күзегезне кулга алыр өчен? Һәм нишләргә менә? Монда вакыт шикле инде, мин озак итеп сөйли алмам сезгә. Башта бер көндә яши алмам кебек иде. Берне кунгач, мәйтем, кара, бер көн кундым дим. Безнең бер дә аерылып яшәгәнебез булмады. Гел эштә дә, гел бергә идек инде. Итә дә. Аннары 3-сен узгач, кара, 3 көн узды дим. Үземә гаҗәпләнәм. 7-се узгач, мәйтем, кара, 7 көн бер атна яшим инде дим. Рифатсыз дим. Аннары миңа үзем кебек кешеләр киңәш бирәләр иде. Блогер буларак. Рәмзия, сабыр ит дип, үзләре тормыш иптәшләрен югалткан. Мин сораганымны хәтерлим. Кайчан әзрәк җиңелрәк була миңа? Кайчан менә шушында күкрәктә торган таш әзрәк эрер икән дип. 40-ннан соң диде кемдер. 40-ын көттем, җиңеләйми. 51-ннән соң диде. Башта көн сайын дугалар укыдым. Көн сайын бер көн калмый дуга укыдым, иремнең рухына багышлап. Юынып чыгам да укыйм, шуннан үземә дә җиңел була. Аңа да инде җиңелрәк булсын дим. Җыенып киткән кеше түгел бит. Яшьләй киткән кеше. Анда аңа җиңелрәк булсын дип. Шулай итә, әзрәк җиңеләя төште инде шул 51-ләре үткәч микән. Булай менә бер кеше әйткән иде миңа 1 елдан соң дип. Әйе, ул 1 елдан соңны ел узганга түгел, бер яз, бер җәй, бер көз, бер кыш аннан башка яшәп караганга син инде яшәргә өйрәнәсең шуның белән. Ул җиңеләйми. Син шушыны халәтеңдә яшәргә өйрәнәсең. Тормыш дәвам итә бит. Менә сезнең мин карадым 3 балагыз бар икән, әйме? Сезнең 2 ул алар зурлар, бу кичкенәгезгә әле кызыгызга 13 кенә яшь, 16 яшь хәзер, әйме? Бу бит инде ничә елдан соң көтеп алынган кыз булгандыр инде, әйме? Бик көттек, бик яратып үстердек балаларны, эшкә өйрәтеп үстердек. Мин хәзер иремә бик рәхмәтле балаларыбыз өчен. Балаларым минем иң зур терәкләрем, миңа иң кирәкле кешеләр, иң якыннарым. Менә эшкә яратып өйрәтеп үстердек дидегез, әм сезгә нигез дә шулай бит. Әм бөтен эшне сезгә өйрәткән булып чыга. Әти-әни тәрбиясе. Әти-әни тәрбиясе миңа эшне ышанып тапшыралар иде. Мин шушыны әйтим әле, бәлкем кемнеңдер колагына керер. Теге, юк, эшләмә, булмый ул синнән, тимә, үзем эшлим дигән андый нәрсә юк. Бөтен эшне ышанып тапшыралар иде әти-әни. Аннары шул эшне эшләгәч имок диләр. Кызым, кар әле нишләтеп эшләп куйдың бит, дип. Менә шушы нәрсә миңа бик ярдәм иткәндер. Һәм балаларыгызга, кызыгызга да шулаймы сез? Кызыма да шулай, эшләмә, тимә димим, пешермә димим. Киленнәргә дә шулай, нәрсә пешерәсегез килә пешерегез. Барып чыкмаса тавыклар ашар, икенче юл тагын пешерегез, икенче пешергәндә тәмлерәк була ул дим. Мине кайнанам да шулай итеп өйрәткән иде. Килен булып килгән. Менә сез беләсезме, язылучыларга да шул ягыз белән гадилек, ясалма булмау белән якындыр. Менә бер тыңлаучыбыз язганда, Мөнирә Набиуллина, мин аны белмәсәм дә күңелгә якын кеше ул минем өчен ялган сөйләмичә алып бара дип блогын дигәннәрне күрәсезме? Инде яза башладылар ВКонтактеда. Сезгә рәхмәт сүзләрен. Ничек бар шулай? Тормышта без яшибез, без бит кинода түгел, спектакль куймыйбыз шулай бит. Ничек яшисең, шуны күрсәтәсең. Аннан соң инде кеше үзенең бәясен бирә, шулай бит. Үзенең бәясен бирә, үзенә якынны сайлап ала, үзенә якын кешегә якыная.
Әйе. Без хәзер менә безнең инде азан вакыты җитә, намазга бүленү, икенде намазы булачак. Без инде аннан соң әңгәмәбезне дәвам итәчәкбез. Бездә бүген кунакта бакчачы блогер Рәмзия, әлбәттә инде ВКонтактеда Болгар радиосының рәсми төркемендә сез безне карый аласыз хәзер, әле аның язмасы да калачак. Болгар радиосы белән бергә булдык. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Хәзер вакыт 14 сәгать 31 минут дуслар, икенде намазы укыла, менә узан яңгырады, намазга чакырып, без инде тапшыруыбызны дәвам итәбез. Күңел көзгесе тапшыру дуслар эфирда һәм инде бүген бездә кунакта бакчачы Рәмзия. Мен бакчачы дим дә уйлап куям, әйтәм, бакча белән генә сез бит танылмаган, шулай да исемен бәлки үзгәртергә кирәк. Әле инде халык сезне шулай белеп калды. Беләсезме, бу турыда миңа узган атнада бер тәкъдим килде. Әйтегез, бакчачы дигән сүзне сезнең Рәмзия дип үзгәртегез әле, күчерегез әле дип. Ул бит инде бакча белән башланып китте дә, аннары тормышлар бит менә 90-180 градуска, 360 градуска үзгәрде хәзер, шулай бит. Эшне дә күрсәтмичә булмый, блогер булгач, эшем инде кызыклы эш. Әйтергә яраса, әйтергәме, юкмы? Минем яңа эшем ул риэлтор эше. Сез әле яңа эшкә алындыгыз, әйме? Мин яңа эшкә алындым. Мин гомумән үзем белмәгән, беркайчан да эшләп карамаган эшкә тотындым. Һәм бу минем бөтен дөньямны үзгәртте. Беләсезме, мин гомумән хөрмәт итәм андый кешеләрне, менә бер урында гына түгел, һаман да хәрәкәттә, эзләнүдә булган кешеләрне. Сезнең бит сәүдә нокталары да булган, әйме? Гәрчә сез гомумән хыялыгыз артист булырга кечкенә чакта шундый хыял булган бит инде. Менә язмышлар шулай әйтә икән. Артист буласым килде. Әйткәнемчә, инде минем бу турыда әйткәнем бар. Ирек Хафизов белән тикшерү театр артисты Ирек Хафизов белән без күршеләр, классташлар бергә китергә җыендык артист булырга. Мине җибәрмәделәр. Әтиәнидән рөхсәт булмады. Нинди артист инде ул кызлар бигрәк тә Әйе, дигән тормышы, артист тормышы, тормыш менә юл кызым, укытучы бул диделәр. Укытучылыкка бардым, укытучылыкка укыдым. Укытучы булып 6 ай эшләдем, декретка чыкканчы, һәм башка мәктәпкә әйләнеп кайтмадым. Ул минем эшем түгел, мин булдыра торган эш түгел.
Укытучы эше ул бик җаваплы, бик авыр хезмәт. Мин укытучыларны бик хөрмәт итәм. Балаларымны, үземне укыткан укытучыларны ул минем кулдан килә торган эш булмады. Шуңа күрә мин ул вакытта тормышлар да шундыйрак иде бит инде, үй салган вакыт, тормыш алып барган вакыт сәүдә өлкәсенә кереп киттем һәм гомер буе мин кибетче булып эшләдем. Сәүдә өлкәсендә, аннары инде үземнең ноктам булды, сату ноктасы. Азык-төлек сата торган. Аннары шуннан соң инде мин киттем менә бу зур сәүдәгә. Бусы да сәүдә бит аның, шулай бит риэлторлык. Хәзер инде зуррак әйберләр, фатирлар, йортлар сатып алам. Яңалык ачтыгыз үземнең клиентларыма, сатабыз, сатып алабыз. Яңалык ул минем өчен бик зур яңалык. Мин аны эштә җитәкчеләремә дә әйтәм, мин узак булмыймы сөйләсәм? Юк, Мин үземнең җитәкчемә риэлтор буласым килә дип яздым. Мин әйтәм, Аня, мине алыгыз әле, укытыгыз әле мине ди миндә. Аня язды, сезнең ди бармы ди белемегез, анда опытыгыз ди. Әйтәм, юк. Бердәм әйтәм, күчемсез милек өлкәсендә эшләгәнем юк бер кашанда. Бер нәрсә сатып та алганым юк, сатканым да юк. Әмма әйтәм, бик эшлисем килә. Бу да шул ук сату алу, әйтәм, мин сәүдәдә эшләгән кеше, зуррак сатып алу гына дип уйлыйм. Минем кулымнан килер кебек. Теләгем бик зур дигәч, әле ул озак уйлады. Шуннан соң гына алды. Мин инде уйлыйм, мине алганына үкенми торгандыр, ул мине карый әлегесе вакытта. Мине эшкә алганына үкенмидер дип уйлыйм. Рәмзия, чынлап та, теләгең булса, югалып калмасаң, бүтән эшне дә булдыра аласың дигәннең бу мәгънәсе. Шуңа да мин сезгә сөйләгез дидем, чөнки менә кайбер кеше тотынырга курка бит ниндер эшкә. Монда Тәвәккәллек кирәк. Тәвәккәллек. Ул ярдәм итәме сезгә тәвәккәллек? Ярдәм итә. Менә әлегесе вакытта ремонт башладым октябрь башында. Шуңа әйтәм бит, ират эшли алмаган әйберне сез эшлисез. Инде кышка кереп барабыз, инде мине әрләүчеләр бик күп булды, сүгүчеләр күп булды. Бу вакытта ремонт башлыйлармыни, башсыз хатын дип. Менә уйлаганымны эшли торган гадәтем бар, аннары эшли башлаган эшне ахырына хәтле җиткерә торган гадәтем бар. Алла бирсә, бара әкренләп, эше дә миңа кирәкле, эшчеләр дә килеп чыгып торалар. Ниндидер мине аңлый торган, тыңлый торган, Аллага шөкер, бара, балаларым бик ярдәм итәләр. Менә балалар белән сөйләшкәндә, әле без әйттек бит, әтине югалту, ул бит инде бик сезнең өчен бер төрле, балалар өчен икенче төрле, кыз бала өчен бигрәк тә. Менә нәрсә дип әйттегез кызыгызга? Тормыш бит дәвам итә. Кызым башта үз эшенә бик бикләнде. Ул булай да безнең шундый әтисе күк, әтисенә ошаган, ул бик акыл фигыле белән икенче улым да, кызым да әтиләренә ошаганнар. Шундый серлерәк дип әйтим, теге бөтен нәрсәне чыгарып салмый торган. Минем үземнең ишемдәге тышымда, мин менә шушында нәрсә уйлыйм, шуны әйтәм, минем тормышымда шул. Комачаулый ул кайчакта бик комачаулый, минем бер сирем дә юк. Минем менә сездән дә, язылучыларымнан да бер сирем дә юк, менә җәмәгать. Чын-чынлап. Менә кызымның ул алай әйтеп бетерми. Мин аның әле ул вакыттагы халәтләрен менә әле генә сөйли башлады ул. Төннәр буе елаганнарын, ничәшәр көн йоклый алмаганнарын. Мин барып карыйм, ишеген ачып карыйм, юрганы ябынган, күзе йомык, йоклый дип уйлыйм инде, шулай дип китәм. Шулай һәрбер баламны шулай карап йөри идем, ничек икән буларның хәлләре, йоклый алалармы икән, яши алалармы икән, яшәргә өйрәнерләрме икән дип. Ир балалар өчен әтинең иң кирәк вакыты иде бит. Әле өйләнмәгән иделәр. Бер үземә балаларны өйләндерәсе булды, ике малайны бер җәйдә. Димәк, сөйләшергә кирәк. Менә сөйләшергә кирәк. Балалар белән дә көн саен кич белән утырып, мин елыйм, балалар янымда утырып бергә сөйләшә торган идек инде. Аннары инде бик еламаска да карадым инде, балаларның да күңеле төшмәсен дип. Менә сез әйттегез бит әле, бикләнеп юрган астында дигәнне. Мин шуңа кайбер әниләр бәлки шулай ук үз тормышы белән үз хәләтен кичергән аңламыйлардыр балаларның. Мин шул җәһәттән дә сез киңәш буларак әйтсәгез, иң беренче әни кеше үзен уйламый бит әле, ул балаларны уйлый. Үзеңнеке эчтә шулай таш булып катып тора, ул шулай үзеңнеке үтәр кебек. Монда балаларны карыйсың иң беренче. Аларның хәле нинди, аларның хәләте нинди. Уртанчы улым бик авыр кичерде. Скорыйлар чакырырга туры килде. Олысы сиздермичәрәк инде, олы итеп үз өстенә алды тормышны. Хәзер дә олы улым безнең өйдә авторитет, энесе, сеңлесе, мин дә шулай ук аның киңәшен тыңлап яшибез. Ират булырга тиеш. Ират буларак, менә төзелеш эшләрендә ул алып бара дип әйтим инде, аның киңәше белән эшлибез, чөнки аның профессиясе да шул, ул төзелеш буенча укыган кеше.
балалар белән дус булырга кирәк. Әйе. Балалар Рәмзия, исәнмесез, бик яратып карыйм сезне. Ямсыз сүзләргә игътибар итмичә, гел елмаеп яшә дип язган Илсияр сезгә сәлам юллаган. Анасы монда хәерле көн Наилә соравым бар иде. Монда бакчачы буларак та сорау бирә башладылар әле сезгә. Бераз гына эзгегә генә калдырмакчыйм соңракка. Истә калдырыйк, декабрист гөлем начар үсә, су яратамы, яратмыймы дигән биргәч сорау биргәч, монда инде әйтмичә булмый. Җавап әйтимме? Әйтегез. Декабрист гөле чәчәк атмаганда су әллә нәрсә артык кирәкми, шул беткәннән беткәнгә, менә чәчәк аткан вакытта чәчәккә берләнә башлагач инде гел дымлы булырга тиеш туфрагы. Гел дымлы. Аннары ул гел күчереп йөргәнне яратмый. Менә бер урында чәчәккә берләнгән икән, аны шүлмәген дә борып куярга ярамый. Икенче якка. Бер урыннан бер урынга күчерү түгел, тәрәзә төбендә шүлмәген дә әйләндереп куярга ярамый. Шунда ук чәчәкләрен коя. Менә бит бу туры эфир җәмәгать. Монда инде сорауларыгызны бакчачы буларак та бирә башладыгыз. Бу гөлләр темасы аерым бер тема дисәм дә, шулай да менә гөлләрне хыялый кешеләр күбрәк ярата һәм хәтта әгәр дә синең стресс кичерәсең икән, әгәр дә энергияң юк икән, синең гөлләреңдә сизә моны. Дөресме бу? Дөрес. Гөлләр алар тере җаннар бит. Шул ук бакча гөлләре дә, шул ук өйдәге гөлләр дә алар тере җаннар. Сездә шундый очраклар булдымы? Сезне Булды. аглаган Менә гөлләр. җәй көне мин бик яратып орхидея гөлләре үстерәм. Үстерә идем. Хәзер инде минем орхидеяларым бетте. Берничә шүлмәк кенә калды, үзем балалаткан, башка бүлмәдә булган, йокы бүлмәсендә булган берничә шүлмәк кенә калды. Яшьләр алар чәчәк атмыйлар. Зур 15-17 еллык орхидеяларым бөтенесе үлеп беттеләр. 18 шүлмәк орхидеяны мин чүпкә чыгарып ташладым. Җылый. Бу сезнең халәтне аңлаган Менә әйе, ул вакытта авыррак вакытлар иде. Авыррак вакыт дип, әле җиңел, менә ирем үлгәннән соң мин әйткәнем дә бар. Әле җиңел, рәхәт көннең булганы бар микән? Теге 10 сат кына булган көн, әле мин хәтерләмим андый көнемне. Ләкин нишлисең, яңа гөлләр утыртырга кирәк, тормыш дәвам итә. Бер нишләп тә булмый. Хәзер без рекламага бүленәбез, аны инде тапшырабыз да ахырына якынлаша дәвам итәрбез. Болгар радиосында реклама. Болгар радиосы тыңлаучылары өчен елның төп музыкаль вакыйгасы 13 декабрь. Пирамида. Болгар радиосының 13 милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы. Ел вакыйгасыннан син дә читтә калма. Билетлар кассаларда һәм Кассиру сайтында. ООО Кассиру, национальный билетный оператор. Казан Томской районы 1 ел. ОГРН 118 784 718 95 84. 2025 ел. Яшикләве 6+. Болгар радиосы реклама хезмәте телефоны 570 50 95. Достар, дәвам итәбез. Инде саулашыр вакыт җитә. Бакчачы Рәмзия бүген бездә кунакта. Менә күңелдә булган хисләрне ачарга тырыштык. Без вакыт шулай бик чикле бит инде улаймы. Менә хыял, тормышка ашмаган хыялыгыз бүгенге көндә бармы сезнең? Тормышка ашмаган хыял менә шул артист булу теләге инде. Менә шул булмыйча калган әйберем минем яшьлек хыялым дип әйтим инде. Беләсезме, хәзер мөмкинлек халык театрлары бар, рәхәтләнеп Рәмзия уйный дисәләр, мин ышаначакмын. Халык театры турында мин дә уйлыйм аны. Безнең Казанда бар микән ул Бар, халык бар, театры? кызыксынырга гына кирәк. Әйе, вакыт табып, шунда язылсаң ярар иде ул. Сәхнәгә чыгып уйнасаң, әйме. Теге әйтәр дә гештальтны ябалар диләр әле. Теге бер хыялыңны ябасың икән, күңелгә шундый рәхәт булып китә бит инде улай бит. Менә сез тормышта үрнәк күрсәтәсез, әйме, һәрбер кешегә дип әйтер идем, менә гыйбрәт өчен дә бу, менә елмаеп торуда, теге бары ичегездә ут янса да сез аны сиздермисез. Әйе. Бу көчле хатын-кыз гына булдыра ала моны. Шулай, әйе, шулай. Шулай бит. Шулай. Тормыш өйрәтте, тормыш. Хатын-кыз бәхете. Нәрсәдә? Бүгенге көндә хатын-кыз бәхете ул минем өчен әни булу бәхете, хуҗабикә булу бәхете. Башка төрле хатын-кыз бәхетен әлегә күрмим. Әлегә минем андый нәрсәгә вакытларым да юк. Гомумән бәхет дигән төшенчәдә. Бәхет ул сау сәламәт булу. Баш түбәңдә Иң булу. иң булу, түбәң булу баш очыңда. Кайтып керер иң булу. Әни дип килеп кочаклар балаларың булу. 2 киленем бар, 2 улым бар, кызым бар, анагым бар. Анагымның нәни дип килеп кочаклавы ул минем өчен бәхет.
Әлбәттә, инде менә монда тыңлаучылар да әлмәттән сәлам дигән Рәмзияне карап барам, яратам, хөрмәт итәм. Күрәсең, безнең тыңлаучылар арасында да безнең бер төсле тыңлаучыларыбыз бар икән бит, монда язучыларыбыз. Бөтен бухгалтерия белән сезне тыңлыйбыз, хәерле көннәр дип язганнар, кайсыяктандыр бу белмим. Ләкин менә шундый Сәлам әйтегез. сәлам. Әгәр дә безне тыңласагыз, карасагыз, әлбәттә инде безнең кайбер тыңлаучыларыбыз хәтта язды инде WhatsApp'та да, без менә тур эфирне тыңлый алмыйбыз, нишләргә инде дип әйтәм. Без әйтик, ВКонтактеда безнең инде тапшыру кала, ссылкалары булачак, сез инде кабаттан карый алачаксыз һәм бу кунагыбызның үзенең фикерләрен, тормышка карашын һәм менә шулай очрашуга килгәнегез өчен рәхмәт сезгә. Гел елмаеп торыгыз. Чынлап та елмаю ул хатын-кызны бизи. Әлбәттә, күңелдә төрле хәлләр була инде. Менә бу авырлыкларны ничектер җиңел генә уздырырга дип әйтәбез без аны, ләкин аны җиңел генә булмый инде ул, шулай бит. Шулай. Үзеңдә Үз вакыты белән узар, Алла бирсә, авырлыклары да исән сау булыйк. үзеңдә көч табарга Әйе, кирәк. үзеңдә көч табарга кирәк, бирешмәскә кирәк. Иң мөһиме шул. Әйе, егылсаң таптап китәләр, егылмаска кирәк. Егылсаң торып басарга кирәк, ябышып, үрмәләп, ябышып торып басарга кирәк. Менә бер генә сорау бирәм, әйме. Әйттегез бит әле тапшыру башында бер ямсызрак, күп түгелдер инде алар сезнең, әйме, шундый сүз язучы булды дип. Андыйлар күпме һәм нәрсә әйтәсез аларга? Юк, андыйлар күп түгел. Гомумән, минем тормыш юлымда андый начар уйлы, начар фикерле кешеләр бик сирәк очрый. Менә була инде төрле кеше бар бит, һәркемнең теге эчендә төрле инде фикере. Бәлки ул кеше бәхетсездер, әйме, күбрәк. Бәхетсездер, бәхетле кешегә начар сүз язмый, аның кешегә начар сүз язырга вакыты юк. Аның бәхетле булып яшисе бар. Бәхетле кешегә начар сүз язамыни. Әйе. Әлбәттә, ул үзенә күрә бер энергия да аласың аралашканда. Хатын-кызга хатын-кыз кирәк ул, барыбер, әйме. Бик кирәк сөйләшергә, бик Сезнең кирәк. дус кызларыгыз бармы, Бар, аралашасызмы? Аллага шөкер, минем дус кызларым бар. Гомумән, мин кешеләр белән аралашырга бик яратам. Эштә дә, гомумән, минем тирәдәге кешеләр белән мин аралашырга бик яратам. Әйе. Менә Рәмзияне чакыра әле дигән тыңлаучылар канәгать калгандыр дип уйлыйм. Эз булган диләр. Эз булган диләр. Нишлисең инде, вакыт шулайрак, бик кыйммәтле вакыт. Шуңа Алла бирсә, әле кабат без беләсезме, букча буенча сораулар бик күп килде. Шул сорауларны сезгә юллармын дип уйлыйм. Ансы инде сез беләсезме дигән тапшыру бар безнең сәхифәдә, шунда яздырыбыз. Рәхмәт очрашуга килгәнегез өчен. Мин сезгә уңышлар телим. Әлбәттә, әле менә әйттем бит, халык театры дип. Сезне күрергә язсын. Төп рольдә Рәмзия Әхмәдуллина ярыймы, бәгъдәме? Әби ролендә булса да име. Нинди рольдә булса да, мөһиме артист хыялны чынга ашыру һәм менә бу нинди ябып куярга кирәк бит сезнең. Уңышлар телим мин сезгә кабат очрашуларга кадәр. Бүген бездә кунакта бакчачы Рәмзия булды һәм әлбәттә инде Рәмзия Әхмәдуллина, ләкин безнең инде күп язучылар, гомумән социаль челтәрләрдәге язучылар нәкъ шулай дип беләм. Бәлки үзгәртерсез дә, карарбыз дип мансын инде. Киләчәктә очрашуларга кадәр тапшыруны мин Айла Гыйбадуллина алып бардым. Исән сау булыйк.